Чираттагы кытлау хаты якташыбыз Иске Зеленая авылында туып үскән гүзәл хатын-кыз Абдрәшитова Гөлйөзем Зиннатуллова хөрмәтенә булыр. Аны бүген каршылаган матур туган көне белән кызы Эльвира, кияви Илдар, оныклары Амир һәм Карим, әнисе Тәүхиде апа, тормыш иптәше Шәүкәт Рәшитович ихластан котлыйлар. Әгәр бу дөньяда да фәрештәләр туа дисәләр, мин бәхәскә кермәс идем. Чөнки чыннан да әниебез шикелле кешеләрне алар белән тиңләсәң дә була торгандыр. Гаиләдә икенче бала булып туган кыз бик сабыр, тыйнак һәм акыллы бала булып үсә. Кечкенәдән үк бик тырыш була. Бер эштән дә баш тартмый. Барысына да өйрәнеп, әнисенең уң кулына әйләнә. Алтын кулым дип йөртә аны әбиебез. Мәктәпне тәмамлап, Ульяновск медицина көллиятенә укырга керә. Бу юлы да үзенең дөньяга килүенең төп максаты кешеләргә ярдәм итү дип саный ул. Ылыгаеп гаилә кора. Мәхәббәттә туган баласын, мине зур авырлык белән олы тормыш юлына бастыра. Аның өчен бөтен көчен куя ул. Ульяновск дәүләт университетына укырга кертте. Нинди генә кыенлыклар күрмәсә дә, бер кайчан да зарланмады, сынмады ул. Мин дә әниемнең ышанычын анклап, уңышлы гына тәмамлап бетереп, бүген санэпидемстанция мөдире булып хезмәт итәм. Аңа сөеп туйгысыз оныклар бүләк иттем. Амир белән Каримны кечкенәдән үк үстерешә. Бүгенге көндә дә аларны карый, җанын да алар өчен кызганмый ул. Газизәнкәйбез, котлыйбыз сине матур туган көнең белән. Дөньяның бар изгелеген сиңа телибез. Алгы көннәрдә дә йөзеңә кызыллык китермичә, шатландырып кына яшәргә ышандырабыз. Бел, без сине бик яратабыз. Бүген каршылый бәйрәмен хатыным Газизәнкәй, шуңа инде канатлана бәхетемнән күңелкәй. Күзләреңнән яшьләр төшсә, без гаепле булмыйк. Бәйрәмеңдә моңсулыкка әйдә җаным, тулмыйк. Барсы өчен рәхмәт әйтеп, бәйрәм белән котлыйбыз. Сиңа диеп җырлатырга матур көйләр юллыйбыз. Кадерле Гөлйөзем Зиннатулловна, якыннарыгыз бүгенге бәйрәм иртәгезне нык матурайтырга телиләр. Шуңа алдагы җырны сайладылар. Ошар дип сезгә өметләнәбез. Бәхетле булыгыз. Yanlarına bik yaş koytmayız. Her tuğan gün sayın bu durmaşının ığız ığısında koynayız. Gazizen keysinin yürekkeyin Küpümün osğam jılı sıydırgan. Oralarda şoğrımlar bulsa da Күңел белән сиңа сыйынам. Кошулар кебек тормыш күкләренә Әнекәй кошыкларын очыра. Балакаем нишләп йөри диеп, безнең өчен һаман борчыла. Газизәнкәй сине
Абдрашитова Гөлйөзем Зиннатулловнаны матур туган көне белән бер туган абыйсы Салимов Кадим Зиннатуллович, тормыш иптәше Нелли, кызы Лиана, сеңлесе Гүзәл Рахматуллина, тормыш иптәше Радик, балалары Эльмира һәм Илнара котлыйлар. Гөлйөземебез кырыштай көчле кеше. Күзләребез тимәсен, аның шундый җаваплы, тыйнак, үрнәккә куярлык, тәртипле гомер итүенә. Безнең якыныбыз артык нык гаделлек сөя. Үзе дә бу тормыш буйлап тик туры юлдан, үзенең куйган максатларына тугрылыклы булып калып гомер итә. Яраткан баласын, кызын ул чын кеше итеп тәрбияләп үстерде. Хәзерге вакытта инде анык күрү бәхетенә дә иреште. Насыйп булсын аларны да урнаштырып, башлы күзле итәргә аңа. Гөлйөземебез гөлбезне, якыннарын кайгыртып тора. Бер көн дә узмый аның шалтыратмыйча. Ихластан аңа бу матур туган көнендә башлап барысы өчен дә рәхмәтләр җиткерер идек. Раббым саулыгыннан аерылмыйча, безнең өчен терәк, ярдәмче булып, матур гомер итсә иде. Онытма, кирәк чакта һәр вакыт без синең янәшәңдә булырбыз. Язмыш дигән зәһәр зат ул төрле хәлләр татытты. Бер күтәреп бастырды да, яңадан бер егытты. Тик сынмадың, сыгылмадың, алга атладың торып. Бүген туган көнең килә, куйдың табыннар кырып. Оныгың өзелеп ярата, балалар рәхмәт әйтә. Якыннарың белән бергә яшәүләргә ни җитә. Барыбыз да сыкланабыз, күзләр генә тимәсен. Тормышыңда кайгы хәсрәт, зинһар, якын килмәсен. Бик кадерле безнең өчен, син бит якын кешебез. Шуңа котлап җыр юллыйбыз, бүген синең өчен без. Кабул итеп ал даны, бер туйганчы тыңлап ал. Мәңге шундый матур булып, шундый яшь булып син кал. Кадерле Гөлйөзем Зиннатулловна, якыннарыгызның теләкләре чынлашсын. Ни теләгән бар морадыгызга да ирешегез. Әлеге гомер бәйрәмегез белән котлап, безнең тапшыруда матур җыр яңгырый. Бәхетле булыгыз. Сөйләшеп булмый туй